всегда ведь все идеально. Ну, идеально, то идеально, но стараемся, чтобы было. Искизей бистесінде яшәүче Маргарита һәм Михаил Ивановлар бакчасы иртә яздан кара көзгә кадәр шау-чәчәктә. Бүген көндә аларның берничә төре чәчәк атып утыра. Алар кышны яхшы кышлаганнар. Әлеге чәчәкләргә алмашка тюльпаннар, аннан пионнар килә. Җәен исә бакча лилия, роза, ромашка, кашкарый, уймак гөлләр юраннарга күмелә. Үрелеп үскән клематислары әллә куян үзләренә җәлеп итеп тора. Кыскасы, гөл чәчәкләре кара көзгә кадәр бакчага ям истәп торалар. Бистә халкы әлеге йорт ишегалдына игътибар итмичә узмый. Цветение у нас начинается с ранней весны. Бакчабызда иртә яздан кара көзгә кадәр чәчәкләр үсә. Язын умырзая, пушкиния, крокуслар чәчәк ата. Җәен исә аларга алмашка башка чәчәкләр килә. Аларның барысында санап бетерерлек түгел. Берничә ел элек 50 төрле чәчәкләрбез бар иде, ди Маргарита Иванова. Ивановлар йортларын 1977 елда сатып алган булганнар. Шул дәвердән 11 сотый бакчаларын ботаник бакчага әверелдергәннәр. Чәчәк орлыклары һәм декоратив агач куаклар үсентеләрен элекке Советлар Союзының нинди генә шәһәрләреннән кайтартмаганнар. Бакчада чәчәкләренә түгел, җимеш куаклар да үсә. Растет, конечно, у нас много плодовых деревьев, много Күп кустарников. кенә җимеш куакларыбыз бар. Виноград 2, алмагач 5 төрдә, груша, ирга, балан агачларыбыз да бар, ди Маргарита Иванова. Маргарита белән Михаил Ивановлар бакчаларында үскән чәчәк үсемлекләр төрен, сортын, үзенчәлекләрен биш бармакта беләләр. Хәвәскәр бакчачы дими, ни дисең аларны? Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.